dostlar. Bizimizga paloska yasaymiz. Ne hazır İbn Rabbas sizga beradi. Şiratlar. Men o'zim kuyam. Я тоже наклейка. Это не наклейки. Siz piratlar tugul, siz yungalar. Ana sizlarga kerak ekan Uraza vaqtida Ramazon oyidan. Sizlarga? Ne sizlarga? Bir-birimiz bilan do'st bo'lirga kerak, shulaymi? Какой? Волдов! Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizning Qirlatida shunda 32-kompleksda o'rnashgan Xazina klubida Balakash olani ismli lager ishlab kelgan. Bu lagerimiz bizning bolalarga adab axloqni o'rgatuv, Qur'on oyatlarini o'rgatuv, ma'nosini tushunu ham aqida kabi darslarni o'z ishina olam. Ya Jamilu ya Allah, ya Karimu ya Allah, ya Mujibu ya Allah, ya Habibu ya Allah, ya Raufu ya Allah, ya Atifu ya Allah. Allahumma barik lana fihi wa adghimna khayran minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Oshlarınız təmli bulsun. Nəsə etəbiz? Biz әле bulardan тыш балалар белән төрле кул эшләрендә өйрәнәбез. Мәсәлән, татар халык милли бизәге, татар халкына хас брошкада ясыйбыз. Һәм тагын бик күп төрле кул эшләре алына. Lele şəşəgin hazır sizə göstərəm. Mənə bu bizim lele şəşəgin. Hamı bizim lele şəşəgin nə şu şayda işlənə ikən. Быстрее. А там я тоже розового. Hazır mənə bu qatsın senin yəmə. Yəmə qatsın. Bir məndə. Tagın şuşlardan тыш biz балалар белән төрле шәһәрнең төрле якларына, төрле урамнарына чыгып сәяхәт кылабыз. Мәсәлән, biz кичәгенәк булдык. Пониларда, атларда йөрдек. Ә менә иртәгә барабыз biz Китспейска. Сразу близко не подходите, просто рядом, ладно? Я должна слышать них, она с поняхами. Я называла Максатыбыз балаларга әдәп әхлакны өйрәтү, миллилек белән бәйләп һәм Qur'an аятлары белән бәйләп өйрәтү. Һәм инде без үзебезнең дәресләрдә кулланабыз төрле дугалар, Пәйгамбәр саллаллаһу әйткән хадисләрен өйрәтәбез һәм балаларга аларның мәгънәсен төшендерәбез. Моя золото! Вот хочу ислам принять. Как мне его принять? Подскажите. Только что мы повторяли с Что вами. мне сделать? Машаллах. Я надеюсь, что вы будете Что там есть? своим родителям, вот, родителям будете помогать, и Аллаху будете поклоняться, хорошо? Салям алейкум! Ассалям ва рахматуллахи ва баракатуху. А можно уже